Сағындыралар шул, сағындыралар, мәңгелеккә бездән киткәннәр. Күпме көтсәң дә син, өзөлсәң дә, юк шул аннан килгәннәр. Эх, бер карыйсы иде дә бит, күзләреннән алмый күзләрне. Сагындым дип, тизрәк төзәр идек әйтә алмый калган сүзләрне. Кайтып керсеннәр иде дә бит, җиргә тәүге карлар ятканда. Монда шундый рәхәт, юк, китмибез дип, эх, калсыннар иде безнең янда. Менә инде бер ел без йөрәгебез кысып, сине юксынабыз. Син дип таң белән уянам да, синең исемең белән төндә ятам. Җитмисең, авыр миңа җаным. Шушындый авыр хисләр белән тулы истәлекле хәтер хатын, геройларча һәлак булган батыр якташыбыз Кипчатов Тимур Равил улына, тормыш иптәше Альбина һәм кызы Лилияна багышлаган хәтер хаты башлана. Жан ярым Тимурым 1987 елның 22 октябрендә Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка эшчеләр поселогында гаиләдә 3нче бала булып якты дөньяга туган. Тырыш, актив, спорт сөючән егет бала чактан ук очучы булырга хыяллана. Әлеге хыялына тырышлык куеп, алга омтыла. Һәм ниһаять, Иске Кулатка 2нче номерлы урта мәктәбен тәмамлагач, аның хыялы тормышка аша. Һәм ул Сызрань югары хәрби авиация училищесына укырга керә. Син тумышыннан ук кыш булгансың җаным дип, мин аңа еш кына көлеп дәшә идем. Әйе, һавасыз мин тора алмам дия иде ул. Укуны тәмамлагач, Байкал аръягына Чита шәһәренә эләгә. Хезмәтенең беренче көннәреннән үк Тимур үзен профессионал вертолетчы буларак таныта. Моның турында аның чит илләргә, Суриядәге хәрби хәрәкәтләрдә актив катнашуы һәм Россия буенча еш командировкалары шаһитлык бирә. Командирлар һәм хезмәттәшләре аңа хөрмәт һәм ярату белән карадылар. Еш кына аңа киңәш сорап мөрәҗәгать иттеләр. Аның соңгы командировкасы Украинада махсус хәрби операция үткәрү территориясына сәяхәт була. Анда 2022 елның 4 апрелендә ул хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Тимур белән без 12 ел бергә булдык. Шуларның 10-сы никахта. Гаилә тормышының беренче көннәреннән үк ул минем өчен идеал иде. Мин үземне таш дивар артында кебек хис иттем. Яраткан кешең белән яшәгәндә көннәр сиздермичә үтә диләр. Бу бәхет бер кайчан да бетмәс кебек тоела. Шулай булырга тиеш тә. Күп гаиләләрдәге төсле хөрмәт һәм мәхәббәттә, уртак карашларда, бала үстерү, тормыш мәшәкатендә хисләребезнең тышкы яктан ачыклап торуда без кирәксенмәдек. Бер-беребезне йөрәк һәм күңел белән тойдык. Әлеге хисләр безнең йөрәкләрдә янган учакның көле һәм күмере сыман сакланып, авыр һәм шатлыклы мизгелләрдә дәррәү килеш яңадан учак булып кабына иде. Яраткан тормыш иптәшем ярдәмендә мин чын хатын-кыз бәхете, эшкерсез мәхәббәт, тугрылык, наз һәм ышанычлык нәрсә икәнен белдем. Мин аңа тиздән әти булачагын әйткән мизгелдә күз карашын хәтерлим. Аңардан да бәхетлерәк кеше бөтен дөньяда юк кебек тоелды ул чакта. Ул бөтен буш вакытын безгә, кызы белән багышлады. Аның өчен мөһимрәк бер нәрсә дә булмаган кебек тоелды. Кызыбызны йөзәргә өйрәтте. Ул моны бик теләде. 2022 елның җәендә кызыбыз Лилияна йөзәргә өйрәнде. Кызганыч, әтисе инде моны күрмәячәк. Менә инде бер ел ул безнең белән юк. Моны аңлау бик әше һәм авыр йөрәккә. Лилиянаның әтисен искә төшермәгән бер мизгеле дә юк. Кызыбыз сәнгать гимнастикасы белән шөгыльләнә. Тимур аның уңышларына һәр вакыт шатлана иде. Хәзер дә кызы гимнастика белән шөгыльләнүен дәвам итә һәм бар җиңүләрен әтисенә багышлый. Лилияна әтисенең кечкенә күчермәсе. Ул да очучы булырга хыяллана. Әтисе белән горурлана. Мин геройның кызы дип әйтә. Кеше турында хәтерләгәндә һәм яратканда үлми диләр. Тимур мәңгегә яраткан тормыш иптәше, газиз әти, тугры дус һәм ышанычлы иптәш булып калачак. Аның турында истәлек безнең йөрәкләрдә мәңге яшәячәк.
кадерлем, күкләрдән карап, минем төнлә балага күрсәтмичә елауларымны күрәсең. Үпкәләгән сыман, җил булып тәрәзәгә кагыласың да, бала өчен син яшәргә тиеш дигәндәй миңа янәдән көч бирәсең. Күкрәгемә сүрәтеңне кышам да, синең киемеңнең исен исним. Син янымда төсле үз-үземне юатам. Кайтмавыңны мием аңласа да йөрәгем кабул итми. Әле ярый үзеңнең күчермәң итеп балабызны бүләк иттең. Ул елмаеп ала да, синең карашыңны анарда күреп алга атлыйм. Җитмисең, миңа бик авыр, әмма синең сыман батырлык күрсәтеп, бер генә дә сыгылмаска сүз бирәм. Балабыз өчен, синең өчен алда яшәрмен. Мин сине мәңге яратып, юксынам кадерлем. Мәңгелеккә киттең бу дөньядан, күзләремнән яшьләр кыела. Бергә үткән гомер юлларыбыз мизгел генә булып тоела. Сискәнеп уянып китәм кайчак, яннарымда синдер бар сыман. Тик көзге яңгыр бәрә тәрәзәгә, җилгә ачу итеп ярсыган. Ник уяндым инде, никләр генә кабат битәрлимен үземне, татлы төшем дәвам итәр кебек, чытырдатып йомсам күземне. Юк шул инде, нинди кеше идең, дөнья бәһаләре торырлык. Калган гомерем синсез үтәр инде, салкын түшәк, кырыс чынбарлык. Түзем бул, син бит көчле диләр, ничек яшерим күңел тулуын. Мин тырышам инде, тик шулай да авыр икән көчле булуы. Энҗе карлар синең кабереңне мамык сыман төреп алалар. Бар дөньяны аппак төскә күмеп, явалар да карлар. Явалар, йөрәгемдә сыкрый яралар. Җаннарыма нинди дәва бар. Якташыбыз Тимур Равил улы Кипчатовның ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Алда Россия герое истәлегенә җыр яңгырый. Мне хотелось бы жить, свежесть нового утра всем сердцем вдыхать. Мне хотелось бы жить, одеялом души этот мир согревать. Мне хотелось бы жить, улыбаться и видеть улыбки друзей. И, конечно, любить, а еще наслаждаться любовью твоей. Мне хотелось бы жить, желтоглазую осень, смеясь, целовать. Мне хотелось бы жить, с белоснежной метелью над миром летать. Мне хотелось бы жить, ни часов, ни мгновений судьбы не считать, ни разлук, ни падений не ведать, не знать. Любить и дышать, хотеть и мечтать, скучая прощаться, до звезд долетать, но всегда возвращаться. Мне хотелось бы жить, оставляя горячий, уверенный след. Мне хотелось бы жить и идти на любовь и на солнечный свет. Мне хотелось бы жить, то натянутым нервом, то песней звеня, чтобы вам подарить этот мир, что останется после меня. Мне хотелось бы жить, желтоглазую осень, смеясь, целовать. Мне хотелось бы жить, с белоснежной метелью над миром летать. Мне хотелось бы жить, ни часов, ни мгновений судьбы не считать, ни разлук, ни падений не ведать, не знать. Любить и дышать, хотеть и мечтать, скучая прощаться, до звезд долетать, но всегда возвращаться. Как время сжигает мосты, если я не смогу дотянись до моей самой важной мечты.
хотелось бы жить, желтоглазую осень, смеясь, целовать. Мне хотелось бы жить, с белоснежной метелью над миром летать. Мне хотелось бы жить, ни часов, ни мгновений судьбы не считать, ни разлук, ни падений, ни веток не знать. Любить и дышать, хотеть и мечтать, скучая прощаться. До звезд долетать, навсегда возвращаться. До звезд долетать, навсегда возвращаться.